Бик гаҗәеп бу дөнья. Төн артыннан килә көне, аңлап булмый кичәгесен, бер дә белеп киләсене. Язмыш белән көрәшәбез, һич тә сизми узганнарын. Шул көрәштә гомерләрнең һәм йөрәкнең тузганнарын. Эй, кешеләр, туктагызчы, карагызчы тирә-якка, гүзәллекне күрегезче, дөньялары буялмаган кара акка. Язлар җитсә, үтеп киткәч, кар буранлы салкын кышлар чит илләрдән тезелешеп, туган җиргә кайта кошлар. Чәчкә ата, чишмәләрдән чылтырап аккан сулар кебек, йөрәкләрдә саф мөхәббәт, хисләр туа, иртән туган кояш кебек. Утка салып гашыкларны жәлләмичә, сагышларын бүләк итә, һәм сагышка түзгәннәрне канат биреп, галәмнәргә алып китә. Парлашуга, мохтаҗларга өмет бирә гомер буе көткәннәргә, язмыш сукмакларын сөйгән ярын эзләп ялгыз үткәннәргә. Оҗмах бакчасына алып кереп, ике ярны очраштыра, сайрый-сайрый сихри кошлар йөрәкләрне тоташтыра. Гомер уза, картаябыз, ишетмичә шул кошларның тавышларын, белми, күрми тормышларның мөхәббәтсез агышларын. Язмыш белән көрәшәбез, һич тә сизми узганнарын, шул көрәштә гомерләрнең һәм йөрәкнең тузганнарын.